Ул вакытта әле миңа Әмир, сәлам. Җәмилә, сәлам. Хәлләр ничек? Яхшы, рәхмәт. Ә синең хәлләрең ничек? Әйбәт. Бу Җәмилә, без студент вакыттан таныш. Таныш? Без бит очрашып йөргән идек. Минемчә, без танышканда син Азат белән очраша идең. Азат белән? Юк, нигәдер искә төшерә алмыйм. Әмир искиткеч игътибарлы егет иде. Миңа чәчәк бәйрәмнәре, шоколадлар алып килә иде. Гафу ит, Җәмилә, без ашыгабыз. Сез танышканда ул чыннан да Азат белән очраша идеме? Ничек әйтергә?